бушлай һәм уның менән һәркем файдалана ала. Диспансеризация. Яман сирде иткәртүдә роле ниндәй? Ни өчен даими тикшеренүләр мөһим. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Республика онкология диспансеры табибы онколог Замир Абдуллин. Һаумыгыз, Замир Сәлихович. Замир Сәлихович, диспансеризация ябай гына медицина тикшеренү кебек тәү карамакка. Шулай да уның бына яман сирде иткәртүдә роле ниндәй? Диспансеризация турында әйтһәк, һәр ел, һәр мәсәлән 90-нчы, 2006-нчы, 2009 елдагы туган кешеләргә диспансеризация үткәрә. Безнең республикала һәм бөтен мәсәлән Рәсәйдә. Әмма кайбер вакытта кешеләр бара алмай яки үзенең һаулыгына битарафлык күрһәтә, мәсәлән, кайбер вакыт шулай була. Әмма диспансеризациягә караһак, мәсәлән, ул республикага бик нык безгә ярдәм килтерә, чөнки флюорография, ЭКГ анализларын без анализларга карап әйтә алабыз, мәсәлән, кайбер инде авыру сәбәпләренме, шуннан бармы ошо авыруымы, ошо кешенең юкмы, ундан билдәле алабыз. Еш билдәлеле һуңгы стадияла? Күбеһенчә, мәсәлән, диспансеризация буенча беренче яки икенче стадиялар асырга мөмкин. Әмма әлбәттә кешеләр, мәсәлән, үзем мин таракаль бүлектә эшләйм, онда безнең иң мөһиме ул, мәсәлән, һәр ел флюорография яки рентген яки компьютер томографияны үтәргә. Әмма кайбер вакытта, мәсәлән, кеше һәр ел флюорографияны үтә, әмма, мәсәлән, әйтә, мин 4 ел үтмәдем ошо флюорографияны. Ни өчен әйтә алмай. Әмма без, мәсәлән, ошо элекке флюорографияга карап әйтәбез, әгәр һез, мәсәлән, 2 ел элек үтһәйнегез, ошо флюорографияны яки рентгенды беренче, икенче стадияла асырга мөмкин булыр ине. Ошо, мәсәлән, үпкә яман шиште. Әмма хәзерге вакытта, мәсәлән, 4 ел үтһә, тимәк, 4нче стадияла күрә алабыз кешене. Үпкә яман шише ни тиклем республикала еш асыклана, киң таралган? Ул үзе 4нче урында тора. Һәм ел һайын без 1200 кешене асыклайбыз ошо үпкә яман шиш менән. Әмма тулыһынча безнең, мәсәлән, республика 85 мең кеше онкология белән авырый. Учетта тора. Иң беренче урында ул катын-кызларның бизәрләре, икенче урында ул тире яман шиш, өченче урында ир-егетләр инес бизе. Уннан һуң үпкә яман шиш бара. Артабан улар ашкадан яман шиш, калын исәк яман шиш. Әлбәттә, сәбәпләрен белергә кирәк, ошо яман шиштәрен. Бер нинди сәбәптән, мәсәлән, ябагау, хәлһез калу, яки, мәсәлән, тирелә миңдәрен үтеше, миңдәрен, мәсәлән, кан килеп сыгуы, шулай. Һәм әйткем килә, мен хәзер яй һәм яйын кайбер кешеләр төрле илдәргә баралар, сит илдәргә. Онда Төркиядә яки Египеттә кояш нык нурлана, шуга кайбер кешеләрнең миңдәрен капламаһы яки кремды кулланмаһы, SPF 50ннән югары кулланмаһы миңдәрен үсештәре һәм уның яман шишкә әйләнүе мөмкинлеге бар, шулай. Хәзер улар хәтта икенче урында дип тора. Улар икенче урында тора, әмма нишләптер без күрә алабыз ошо миңдәрен, без күрә алабыз уларның. Эске органнарга яшенмәгән, шулай. Яшенмәгән, әмма икенче урында тора. Шуга 2000 кеше ошо уны вакытында давалап буламы? Давалап була. Әгәр вакытында мөрәҗәгать итсәң инде. Әмма кайбер вакытта, мәсәлән, без әйтәбез хирургларга яки косметологларга, әгәр һезнең, мәсәлән, бернинди уйдар бар, мәсәлән, ул меланома тип, димәк, ошо миңде мотлак күрһәтергә. Мотлак онкологка күрһәтергә, һәм онколог яки хирургка ибәрә, яки үзе ошо миңде алдырта. Алдырту куркыныс түгелме ул? Алдырту куркыныс түгел, чөнки без иң
алдан бит мәсәлән тикшерү эшләйбез. Ул ультразвук тикшерү бит лимфоузилларда карайбыз. Унан һуң кайбер вакытта компьютер томография үпкәнне карайбыз, миңдәрдә карайбыз. Ошо беренче стадияламы яки икенче стадиялы булһа, тимәк алдыртабыз ошо миңдәрен. Шулай итеп тиреләге үзгәрешләргә, миңдәрнең торышына игътибар итәргә кирәк, чөнки хәүфле улар. Тагы нимәгә игътибар итәргә? Әлбәттә, тугандар караһыннар мәсәлән, кайбер вакытта хатын-кызлар әйтәләр, минем мәсәлән нимәләр, ошонда мәсәлән яки аркалы, моны киемен мәсәлән кигәндә, мин тидерәм ошо миңде. Карайлагызмы мәсәлән. Без карайбыз, әгәр ошо миң кием мәсәлән резинка бар бит, кайбер вакытта физическое воздействие эшләй һәм кыздыра ошо нимәне. Кайбер вакытта кан да килеп сыга. Ошо миңде мотлак алырга кирәк. Буны без тугандарыбызга карап билдәләй алабыз. Кайһы сирдәрдә без мотлак ниндидер скрининг үтәргә, ниндидер тикшеренүләр үтәргә тиешбез ошо диспансеризация барышында я башка тикшеренүләр барышында. Монда төрле сифатлар бар. Мәсәлән, әгәр нәселдән килеп сыга, бер нинди яман шиш, мәсәлән, үпкә яман шишме, яки катын-кызлар битәррәге. Димәк, катын-кызлар мәсәлән, карт әсәһе мәсәлән, авыргайны, ошо һәр ел катын-кызларга тикшеренү мотлак 40 яшькә тиклем ультразвук тикшерүде үтәргә кирәк. 20 яшьтән. 20 яшьтән хәтта. 20 яшьтән. 40 яшьтән һуң улар маммографияны үтәләр. Ошо катын-кызлар, әгәр нәселдән мәсәлән килеп сыгса. Ашкадан яман шиш ул да фиброгастроскопияны һәр ел үтәргә кирәк. Мәҗбүр. Чөнки ашкадандың төп сифатлары ул беренче сәбәптән ябыгу, уннан һуң авырту мәсәлән. Әмма кайбер кешеләр эсәләр дә даруларны һәм ошоны туктаталар ошо авыртуды. Әмма хроник гастрит, хроник дуоденит, шундый нәмәләр, хроник авырулар, ул бер нисә елдан яман шишкә әйләнү мөмкинлеге бар. Тагы инде тикшеренүләр турында әйтергә. Уннан һуң ир-егетләргә, мәсәлән, ул 40 яшьтән һуң ультразвук тикшерү, ир-егетләрнең нисбәтләрен һәм апрасат специфик антиген кан бирүе. Уннан һуң калын исәк турында, әгәр мәсәлән һезнең бернинди туалеткә барганда мәсәлән кыен булһа, ябыгу мәсәлән, шул ук яки авырту, ультразвук тикшерү, уннан һуң иригография, фиброколоноскопия үтәргә мотлак кирәк. Әмма еш кына Замир Салихович, табибларның кабинетын, айрыса онкологтың кабинетын урап үтәргә тырышабыз. Был куркумы, әллә мәгълүмат итмәүме? Онкологтарды куркмаска тиешләр пациентлар. Чөнки иң беренче улар бит баралар терапевтка, хирургка. Хирург мәсәлән бернинди онкологияга күренһә мәсәлән бернинди шишме яки ФГДСта мәсәлән бернинди тапалар, ул онкологка ибәрә. Онколог уже үзе тизрәк ошо ике атналы ул белергә тиеш нинди дәвалап була. Ягъни ике атна гына бирәләр. Ике атна безнең клиник рекомендациялар буенча әйтелә, мәсәлән, әгәр һезнең гистология буенча әйтһә, мәсәлән, да яман шиш күтенекләр бар, димәк, ошо ике атналы белергә тиеш пациент нинди уның дәвалау була. Яки химиотерапия, яки нур дәвалау, яки операция була, шулай. Онкологтар республика буенча әйтәме, республика халкы буны онкологтарның күзәтүе менән тулыһынча күзәтеп буламы халыкты? Күзәтеп була. Хәзерге вакытта безнең бит телемедицина бигрәк күп, мәсәлән, райондар безгә ибәрә телемедицинаша, ошо консультациялар. Карагыз әле, ошо пациентты параметраша, мәсәлән, безнең программа, унда төрле нәмәләр языла. Нинди тикшерү, нинди анализ бирде кеше. Без унда карайбыз һәм әйтәбез, мәсәлән, ошо кешегә мотлак ФГДСта үтәргә кирәк. ФГДС мәсәлән районда булмаһа, без уны Өфөгә яздырабыз. Яки әйтәбез, ни кайда үтәргә була. Ошо ФГДСта мәсәлән Сибайдамы, яки Салаваттамы, яки Күмертауда,
Нефтекамала. Зуррак үҙәктәргә сафарга була. Кешегә, мәсәлән, алып барыу бит 600 километр, мәсәлән, Акъярдан Өфөгә тиклем. Әмма ул Сибайда үтергә мөмкин нимәне. Ә табиптар үҙҙәре райондарга сыгамы? Мәсәлән, сәламәтлек поезы я башка шундай тикшеренүҙәр нигеҙендә? Сәламәтлек поездына ҡайбер ваҡытта унда хирургтар бара, кардиологтар бара. Әмма, мәсәлән, хирург күрһә, мәсәлән, беренде яман шеш бар тип, ул әйтә, мәсәлән, терапевтка яки хирургка райондарға, һәм әйтә, мәсәлән, онкологында, мәсәлән, булмаһа, ул әйтә, әйҙәгеҙ телемедицина аша ебәрегеҙ ошо консультацияны, һәм онкодиспансер 3 көндә ошо яуапты бирә. Замир Салихович, шулай итеп, тамашасыларға ниндәй теләктәр әйтергеҙ? Үҙебеҙҙең хәл торошобоҙҙағы ниндәй үҙгәрештәргә ғөмүмән нимәгә иғтибарлы булырға? Әлбиттә, һаулыҡҡа иғтибарлы булырға кәрәк. Һәм әгәр, мәсәлән, бер нимәһе ауыртһа, әгәр бер аҙна, мәсәлән, ауыртһа, тимәк, табипҡа барығыҙ. Сөнки бер кешеләр 3 йыл бармай. Ул әйтә, юҡ, мин түҙәм, тип әйтә шулай. Саф һауала йөрөгөҙ, тик кенә ятмағыҙ, йөрөгөҙ. Сөнки йөрөгәндә беҙҙең ҡан йүгерә. Һәм настроение, кәйеф тә яҡшыраҡ була, шулай. Һәм һауҙы эсергә, көндә 1 литр һауҙы эсергә кәрәк. Сөнки кешеләрҙең күбеһенсә беҙ күрәбеҙ, онкология диспансерҙа кешеләрҙең әҙ һауҙы эсәләр, һәм уларҙың тромбоз күбеһенсә бар. Әммә ҡан ҡуйы була. Рәхмәт кәңәштәрегеҙгә, һеҙҙең үҙегеҙгә лә һаулыҡ, сәләмәтлек теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Республика онкология диспансеры табибы, онколог Замир Абдуллин менән һөйләштек. Һау, сәләмәт булығыҙ.